Шығарылышыбызна ауыл хужалығына бағышланған ауыл сулышы сәхифәсе белән дәвам итәбез. Биредә ауыл хезмәтчәннәре алар җитештерген продукция, гомумән республикабызна азык-төлек белән тәэмин итүчеләр турында сөйләрбез. Хәерле иртә, эфирда ауыл сулышы сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нишметдинова. Быел май айында салкын һәм кар яву сәбәпле Татарстанның күпчелек районнарында уҗым культураларын кабат чәчү булмаячак. Бу хакта узган атнада Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгында белдерделәр. Начар һава торышы бәрәңгегә һәм җиләк-җимеш үсентеләренә дә тискәре йыгынты ясаган. Скорость ветра достигает 6 метров в секунду, температура всего 1 градус. Монда температура һәм җил җирдәге дымны бик тиз парга әйләндерә, чәчүлекләр туңа. Агрономнар апрель аенда булган яхшы һава торышына өмет итеп туфракта җылы калган булырга тиеш дип фаразлый. Около 6 градусов для озимой пшеницы в пределах нормы. Булачак уңышның сакланачагын агрономнардан фәнни нигездә дәлилли. Находим точку роста. Не почернело, значит состояние растения хорошее. Амбарларда быел да яңа уңыш булачак дип нәтиҗә ясалды Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының күчмә утырышында. Шулай ук шактый сабан чәчүлекләре әле тишелмәгән. Планлаштырылган 1 800 000 гектар чәчүлекләрнең бүген 754 000 гектар мәйданда чәчү эшләре башкарылган. Бу гомуми эшнең 42% дигән сүз. Май салкыннары нәтиҗәсендә 1000 гектар мәйдандагы сабан культуралары туңды. Бу алай куркыныч түгел. Уңышка зыян килмәсен өчен беренче чиратта туфрактагы дымны сакларга кирәк. Некорневые подкормки. Без моның өчен төрле препаратларны кулланабыз. Кырлыктан кытылу өчен дә берничә алым механизм бар. Һава торышы быел начар булса да, без уңышсыз калабыз дигән сүз түгел. Барысы да яхшы булыр. Алдагы 2 елда да без яхшы уңыш җыйдык. Шуңа запаслар бар. Халык сынамышларына шансак, май салкын булса, уңыш яхшы булачак. Ләкин сабан эшләре һава торышы начар булганга күрә шактый вакытка сузылды. Шуңа күрә кукуруз һәм карабыдай әлегә чәчелмәгән. Хәтта кар астында кырыс кышны кичергән җиләк-җимешләрдә май салкыннары нәтиҗәсендә зыян күргән. Елена һәм Дмитрий Санниковлар салкын көннәрдә җиләк-җимешләрен саклап калыр өчен махсус тукыма белән каплаганнар. Укрывать, только укрывать. Мероприятия, как разжигать костры, сейчас очень опасно, такая ветреная погода, это может привести к пожарам. Узган ел җир җиләге июнь башында ук чәчәк атканы, быел апрель җылы килгәч, май башында ук чәчәккә күмелгән. Быел уңыш яхшымы, начар булырмы билгесез, аеруча алмагачлар һәм чияләргә тукталып узыйк. Вишни точно не будет и сливы не будет, потому что слива тоже, она как раз в морозы расцвела. И сейчас смотрю, там ничего нету. И с яблонями тоже будет проблема. Кырларда иң күп зыянны республиканың төньяк районнары, шулай ук Минзәлә һәм Актаныш районнары зыян күрде. А зимой культуры у нас выжили максимально. Сегодня пересев там не ожидается абсолютно вообще. Но вот есть переживания про вот эти вот 2-3-дневные, которые морозы были, за них, то, что они немножко зацепят у нас яровые культуры. Но это, если будет, это даже очень мизерный объем. Пока холод, картошку только буквально с одно хозяйство республики начало сажать. Готовность полная имеется и по семенам, по технологиям. Димәк, быел икмәксез калмыйбыз. Тулайым алганда көзге һәм язгы чәчүгә чыгымнар узган ел белән чагыштырганда 3 миллиард сумга диярлек арткан. Авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәренә 6 миллиард сумга якын акча, шулай ук техниканы кыр эшләренә әзерләү өчен кирәк булачак. Шунысы борчы. Авыл хуҗалыкларында бүгенге көндә эшче куллар җитеп бетми. Бу атнага авыл хуҗалыгы тармагына бәйле яңалыклар менә шундый иде. Мин Динә Нишметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булыш.